Xayrlı kеш hürmetli televizor kavuşular. Efirde men Zəlinə. Zəlinə hava торышы турында сөйләргә әзерләнә. Мәктәпнең берничә укучысы безнең эфирда экранга чыкты инде. Шуңа да тавышны ничек куярга, тамашачыларга ни дип эндәшергә, нинди кием кияргә барысында мөгаллимә белән бергәләп хәл итәләр. Занятиеләрдә дә шундый атмосфера. Биредә курыкмыйча үз фикереңне әйтергә, тәкъдимеңне кертергә була, иҗат өчен кысалар юк. Миңа монда ши. Мин монда бик яратам. Йөрим монда. Без монда татар теле өйрәнәбез, видеосъемкалар төшерергә, телевидение чыгыш ясарга өйрәнәбез. Видеога төшерү кагыйдәләре дәресендә булачак блогерлар дөрес ракурс төшерү планын сайларга, интервью алырга өйрәнә. Балалар мәктәптә 5 төрле юнәлеш буенча укытыла. Бөтен занятиеләрне дә татар телендә алып барырга тырышалар. Безнең максатыбыз нинди? Балаларның туган телләренә ияләштерәсебез килә, татар телен камил белсеннәр дип телибез һәм шул ук вакытта аларның телефонда булуларын барыбыз да беләбез. Шул ике максатны берләштереп телефонда да булсыннар алар, ләкин шул ук вакытта татар теле белән дә бәйләп китергә булдык. Шуңа күрә безнең шундый блогерлык мәктәбе эшли башлады һәм инде азактан без балаларга сертификатлар бирәчәкбез. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Инде бүген матур сөйләм занятиесендә сыйныфташларына мастер-класс күрсәтә. Үсмер кыз мөгаллимәсе Эльмира Гайнуллина белән тиздән район чарасында чыгыш ясарга әзерләнә. Блогер кызыклы һәм сыйфатлы контент төшерү белән бергә үз-үзен тотышына, сөйләменә игътибар итәргә тиеш дип саный мәктәп мөгаллимнәре. Без экскурсиягә йөрибез, без татарча сөйләшәбез, съемкада катнашабыз, телевидениегә йөрибез. Минем белән бергә сеңелем йөри һәм апалар йөри. Инҗене бүгенге эфирыбызда күрерсез әле. Нурлат Информ проектның мәгълүмати партнеры. Блогерлар эше без телевидениедә эшләүчеләрнеке белән тәңгәл. Шуңа да безнең җитәкчебез Резеда Гинееваның мәктәптә үз дәресе журналистика. Занятиеләр башланганга бары бер ай, әмма булачак блогерлар күп нәрсәгә төшенеп өлгергән инде. Мин монда белдем. Съемка төшерергә, нинди ракурста барга, нинди фонны, киемне ниндине. Минем блогер буласы килә. Мәктәпкә йөрүчеләр нигездә татар балалары, катнаш гаиләдә тәрбияләнүчеләр дә бар. Әмма барысында берләштергән сыйфат бер – ана телен яхшырак белү теләге. Моңа кадәр бу балалар күбрәк рус телендә аралашкан. Безнең менә бу проект бик зур актуаль үз иченә күп нәрсәләрне ала. Иң беренче максатыбыз инде әдәп әхлаклы булу. Әдәп әхлаклы бала инде үз телендә, туган телендә сөйләшергә, аралашырга тиеш. Һәм инде алар менә монда килеп якынаялар, дуслашалар. Төрле мәктәпләрдән киләләр балалар. Хәтта рус балалары да бар. Шулай итеп алар бик шатланып сөенеп йөриләр. Әти-әниләре дә яратып җибәрәләр. Блогерлыкта син үз-үзеңә режиссер. Нәрсә һәм ничек төшерәсен, монтажлауны да үзең хәл итәсең. Бу һөнәр серләренә бала чактан төшенә башлаган Нурлатның яшь татар блогерлары иҗатын күрәселәребез бар әле. Әлегә алар тырышып-тырмашып татар телендә сөйләшергә өйрәнә. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.